262 хәдис, Ан Аби Хурайра марфуган. Аби Хурайра э, пәйгамбәребездән хәбәр итә. Ахҗазун наси мин мән гаҗаза ган дуга. Иң ярдәмсез, иң көчсез кеше ул дога кыларга көчсез булган кеше, ягъни дога кылмаган кеше. Ва абхалун наси ман бахила салам. Һәм иң саран кеше ул сәлам бирергә саранланган кеше. Ул да булса сәлам бирергә саранланган кеше. Дога мәсьәләсенә килгәндә, әлбәттә, дога ул гыйбадәтнең асылыннан булып тора. Дога ул гыйбадәт, ул йөрәк гыйбадәтләреннән. Кеше гел дога белән Аллаһка мөрәҗәгать итәргә тиеш. Әгәр эшнең башында, эшнең уртасында, эшнең ахырында гел догада булырга кирәк. Әгәр догада булсаң, шул вакытта эшеңнең җиңеләюен күрерсең. Эшеңнең хәерле нәтиҗәсен табырсың. Аллаһ сиңа шушы барлык эшләреңдә, син дога белән мөрәҗәгать иткән эшләреңдә Аллаһ сиңа үзенең хидәятен бирәчәк. Хидәятен бирәчәк. Э, һәм кешеләрнең иң саранлысы диде, ул да булса сәлам таратмаган кеше. Чөнки сәламнең нинди зур әҗер-савап һәм нинди зур хәерлелеккә юл икәнен без сезнең белән укыдык. Без сезнең белән укыдык. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, чынлыкта әссәлам җирдә билгеләнгән Аллаһ исемнәренең берсе, шуңа күрә үзара сәлам таратыгыз. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, үзара сәлам таратыгыз, шул чагында бер-берегезне яратырсыз. Шул чагында бер-берегезне яратырсыз. Шуңа күрә белгәнгә дәген, белмәгәнгә дәген сәлам тарат. Белгәнгә дәген, белмәгәнгә сәлам тарат һәм шул вакытта кешеләрнең яратуын күрерсең. Кешеләрнең яратуын күрерсең.